Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Эльмира Шарифуллина. Исәнмесез? Бүгенге программада илебездә 15 октябрьдән халык санын исәпкә алу бара. Үз ватаннарыннан читтә яшәүчеләр Үзбәкстан Республикасына президент сайладылар. Ә хәзер әлеге һәм башка яңалыклар хакында. Россиядә COVID-19 коронавирусы пандемиясы аркасында 30 октябрьдән 7 ноябрьгә кадәр эшләми торган көннәр көтү турында карар кабул ителде. Моңа коронавирус вәзгыяте аркасында килеп туган киеренке хәл сәбәп булды. Барыбызга да билгеле булганча, 15 октябрьдән халык санын исәпкә алу кампанияләре эшен башлады. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Статистик мәгълүматларга караганда, районда 7192 кеше җан исәп буенча сорашу үтеп анкета тутырган. Бу иләрдә стационарларда узган сорашулар саны. Районыбызның 100дән артык сан алучысы халык белән эшли. Моннан тыш сан алуны дәүләт хезмәте порталы аша да башкарырга мөмкин. Анда күрсәтелгән анкетада барлык сорауларга да тулысы белән җавап бирү мөһим. Анкета тутырылганнан соң QR-код чыга. Сан алу буенча халыктан сораулар туганда волонтерлар да ярдәм итә. Күп функцияле үзәктә моның өчен 6 кешедән торган волонтерлар төркеме оештырылган. Алар сан алуда туган сораулар буенча халыкка ярдәм итәләр. Большая работа была проведена в районе, в городе по подготовке переписи, всероссийской переписи населения. Жители воспринимают это как положительную черту, чтобы точно узнать численность населения, чем занято население и, конечно, что ожидает их в перспективе. Если вот все эти достоверные факты работы комиссии по переписи и достоверные факты доведут население до этой комиссии, до этой группы, тогда действительно мы поймем, что надо ценить, надо уважать, надо беречь то, что на сегодняшний день есть. И самое главное, с пониманием относиться и с уважением относиться к тем, кто эту работу проводит. Я надеюсь, что действительно жители Азнакаево-Азнакаевского района с учетом всей дружной команды главы администрации проведут эту работу на самом высоком уровне. Эта работа уже началась с 15 октября и закончится 14 ноября. Поэтому желаю всем здоровья, успехов и принять самое активное участие в этом мероприятии. Районыбызда күп милләтле халык дус һәм тату яши. Бу тормышыбызда барган вакыйгалар белән дә күренә. 24 октябрь көнне узачак Үзбәкстан президентын сайлау өчен шәһәребездә бүтән шартлары, уңайлыклары булган сайлау участогы эшләде. Анда ватаннарыннан читтә яшәүчеләр бик актив катнаштылар. Азнакайда алдан тавыш бирүне Үзбәкстан Республикасының Россия Федерациясендәге илчелек вәкилләре үткәрде. У нас 24 октября, день выборов президента Республики Узбекистан. Так как по нашему законодательству досрочные выборы предназначены с 14 октября до 20 октября, мы в городе Казань открыли 34-ю избирательную комиссию, чтобы создать благоприятные условия для наших граждан Узбекистана по всему Татарстану. Объезжаем города и проводим досрочное голосование. Вот мы сейчас находимся в городе Азнакаево. Народ очень активен, все сплоченно помогают нам, и граждане тоже вовремя приходят. По нашему законодательству поставлены 5 кандидатов на пост главы Республики Узбекистана, и каждая партия по одному кандидату выставила. Алдан әйтеп узганча, Азнакайда төрле милләт вәкилләре белән бергә үзбәкләр дә яши. Араларында инде шактый еллар биредә гомер итүчеләр дә бар. Алар инде Азнакайны үз итеп, яратып, икенче ватаннары итеп тормыш итәләр. Бу Азнакайда инде 87 елдан бері яшим. Минем 3 малай. Минем әле 18 ел январ айында диаспора итеп койдылар хакимият башлыгы. Хакимиятта инде монда протокол төзеп, мен инде менә 3 ел эшләп киләм. Монда без бүтән сайлауларда, мероприятиеләрдә инде шул үзбек культурасын күрсәтәбез. Менә бүген безне сайлау, Үзбекстан президентын сайлыйлар.
Бездә монда яшаучы авыллардан, ниләрдән менә безнең земляклар инде бик әйбәт катнашалар, сайлыйлар. Районыбызда төрле милләт халыкларының дус тату яшәвенә тагын бер мисал. Күптән түгел шәһәребезнең 4нче мәктәбендә әрмән телендә диктант язылды. Тулырак алдагы сюжетта. Мондый чара районда беренче тапкыр уздырыла. Халыклар дуслыгы елына багышлап оештырылган чарада 20дән артык әрмән милләте вәкиле катнашты. Диктант язу өчен Азнакайдан гына түгел, башка төбәкләрдән дә килүчеләр бар иде. Әрмән халкы бердәм, тырыш халык. Аларның үзләренә генә хас йола традицияләре бар. Бүген шәһәрнең 4нче мәктәбендә алар күргәзмә дә оештырганнар иде. 10нчы сыйныф укучысы Люба Васканян татар телендә дә бик иркен сөйләшә. Барысы 7 тел белән диде ул. Бирегә бүген әнисе, туганнары белән килгән. Мин Азнакайда 13 ел яшим, бик ашый. Монда минем дусларым, минем укытучыларым, бөтен минем гаиләм монда яши. Гаиләдә без әрмәнчә сөйлибез. Һәркемгә дә үз теле тарихы кадерле. Укытучы текстны укыган вакытта диктант язучылар дулкынланып тыңлап утырдылар. Марина Манян биредә чит телләр укыта, шул ук вакытта әрмән телендә түгәрәк алып бара. Диктант әрмән шрифты белән язылды, аның үз тарихы бар. В мире такого больше нету. Его придумал... Бу уникаль язма. Дөньяда башка андый язма юк. Аны Мишрот Машдоц уйлап тапкан, безнең эраның 405 елында. Шул вакыттан бирле без шушы язманы кулланабыз. Бүгенге диктантның темасы икмәк, ягъни лаваш турында булды. Хлеб, лаваш, который называется... Бүгенге диктантның темасы икмәк хакында булды. Әрмән халкының милли ризыгы лаваш турында. Шушы яшемә җитеп, мин әле мондый тарихны белми идем. Ипинең авыр вакытларда, сугыш чорларында кешеләрне ничек итеп ачлыктан юлып калу тарихы турында яздым. Азнакайда туризм, тирә-якны өйрәнү һәм экология буенча республика күләм стажировка булып үтте. Анда республиканың өстәмә белем бирү учреждениеларында эшләүче педагоглар катнашты. Бу чарада 5 районнан 50гә якын педагог катнашты. Семинарда катнашучылар иң элек балалар иҗаты үзәгендә җыйналдылар. Биредә районның экология буенча төрле дәрәҗәдә уңышларга ирешкән коллективлары үзләренең иҗади хезмәтләре, проектларын тәкъдим иттеләр. Шуларның берсе 8нче Оячык балалар бакчасы. Экологик тәрбия өлкәсендә аларның бик күп уңышлары да бар. 2017-2019 елларда «Эколидер» дигән республика конкурсында балалар бакчалары арасында беренче урын, 2018 һәм 2020 елларда «Эковесна» дигән республика конкурсында шулай ук беренче урынны яулаганнар. Бу безнең зур уңышларыбыз, безнең тырыш хезмәт нәтиҗәсе, диде методист-психолог Рәмилә Вахитова. Азнакайны балалар бакчасы 2017 елдан бирле балаларга экологик тәрбия бирү юнәлешендә эшли. Бу юнәлештә инде күп кенә уңышларыбыз да бар. Безнең балалар бакчасы 2017-2019 елларда республиканың «Эколидер» конкурсында катнашып, призлы урынга лаек булдык, беренче урынны алдык. Һәм һәр елны 2017 елдан башлап яз көне республика күләмендә үткәрелә торган эко-яз конкурсында катнашып, һәр елны призлы урыннар алабыз. Республика күләмендә, район күләмендә үткәрелгән барлык чараларда актив катнашып, шулай ук призлы урыннар алабыз. Әле менә яз җәй көне республика күләмендә үткәрелгән «Эквест» дигән конкурста катнашып, бу республикадан барлык районнарында да чисталык булдыру юнәлешендә үткәрелгән конкурс иде. Шушы конкурста катнашып без тоже призлы урын алдык. Һәм бу «Эквест» конкурсы безнең Азнакай районында да үтте. Без аларны кабул итеп, аларның эшләрендә актив катнашып, үзебезнең экологик юнәлештә эшләгән эшләребезгә отчет бирдек, үзебезнең эшләребезне күрсәттек аларда да. Бик канәгать булып киттеләр алар бездән. Мәктәпләр арасында экологик тәрбия эше гимназиядә зур үсеш алган. Бүгенге күргәзмәдә без Азнакай шәһәре гимназиясенең экология юнәлешендәге эшчәнлеген тәкъдим иттек, чөнки экология юнәлешендәге эшчәнлек инде безнең бик күптәннән килә. Безнең һәрбер класс шушы юнәлештә эш алып бара, билгеле эшләребез әтиәниләр белән берлектә, администрация вәкилләре белән берлектә, Министерство экология министрлыгы белән һәм инде безнең урманчылык оешмасы белән берлектә алып барыла. Бу юнәлештә эшләребез бик күп. Һәр елны без «Эко-яз», «Эколидер», «Эко-патруль», «Будет чисто» конкурсларында катнашабыз, җиңүләр яулыйбыз. Без инде ничә ел рәттән «Эко-яз»
бәйгесенең җиңүчеләре бу инде билгеле безнең гимназия өчен шартлар тудыруга да ярдәм итә. Бирелгән бүләкләр барысы да укучылар өчен тотыла. Булар инде балалар өчен уен майданчыклары, эколабораториялар. Әлеге лабораториялар нигезендә без инде укучылар белән һаваның, җирнең, ризыкларның химик үзлекләрен өйрәнәбез һәм менә шушыларны без инде районда яшәүче халыкларга да җиткерергә тырышабыз. Алга таба катнашучылар Актүбә бистәсенең 1-нче мәктәбендә минералогия музеенда, Чатыртауда булдылар. Шулай ук Парус базасында мастер-классларда эш тәҗрибәләре белән уртаклаштылар. Бу бүгенгә сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Шуның белән тапшыруыбыз тәмам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Җиһанда көз тантана итә, тормышыбыз матур мизгелләр кичерә. Шушы матурлыкка ямь өстәп туган көннәр, гомер бәйрәмнәре җитә. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз? Эфирда бәйрәмегез котлы булсын тапшыруы. Экраннар каршына котлау тыңларга Мурзакаева Әнүзә Сәрвәр кызын дәшәбез. Көзнең шушы ямьле матур чагында 20 октябрь көнне Азнакай районы Күктәкә авылында яшәүче безнең кадерле кешебез, тормыш иптәшем, әниебез, әбиебез Мурзакаева Әнүзә Сәрвәр кызы дөньяга килгән. Кадерлебез, сине шушы иң зур шатлыклы бәйрәмең белән, җан тибрәлешең яктылыкка омтылып дөньяга килгән көнең белән котлыйбыз. 60 яшь, ул нибары 60 кыш, 60 җәй, 60 яз гына. Йөзләрендә нур уйнап торганда синең өчен ул гомернең җәе генә. Әни, сиңа зур уңышлар, шатлыклы очрашулар, көтелмәгән куанычлар һәм бәрәкәтле озын гомер телибез. Ходай биргән гомереңне сәламәт булып, күңел тынычлыгында, кайгы-хәсрәтсез, борчу мәшәкатьсез, шатлык сөенечләр белән балаларыңның һәм оныкларыңның бәхетенә сөенеп, туганнарыңның таянычын күреп, кадер-хөрмәттә яшәргә язсын. Көннәрең шатлык белән үтсен, гомер юлларың озын булсын, кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, әти белән бергә матур итеп яшәгез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Туачак тыңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Әрнү сагыш белмә, гел шулай шибәр бул, изге дөньяның барлык рәхәтлекләрен күреп яшә. Синең җаваплы эшеңдә зур уңышлар көтсен. Син зур хөрмәткә лаеклы укытучы бит. Үрнәк итеп сөйли һәркем сине. Йөрәк җылылыгың бер кайчан да сүнмәсен. Син дөньяда иң затлы, саваплы кешеләрнең берсе. Без сине чиксез хөрмәт итәбез, чын йөрәктән яратабыз. Әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйлама әле картаям диеп, шат көләч бул, сүнмә, сүрелмә. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерең, урыннарың булсын гел түрдә. Котлы булсын әни туган көнең, озак яшә, бул син бәхетле. Яныбызда син булганда гына табып була ул бәхетне. Син иң газиз кешебезгә, син яшәү чыганагы, синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы. Өебезнең кояшы син, һәр кемгә җитә җылың. Әти белән парлы килеш, җырлагыз тормыш җырын. Ул тормышның һәр мизгеле сөенеч белән тулсын, гомереңнең һәр бер көне туган көн кебек булсын. Üzülмәс җепләр бәйләсен бала, ана арасын. Елда шулай бәйрәм итик, туган көн тантанасын. Озак еллар бергә-бергә исәнлек белән яшик. Үзебез әби бабай булгач та әни диеп дәшик. Туган көнең котлы булсын, безгә бергә бик рәхәт. Кылган игезгелекләреңә, әни,
сиңа мең рәхмәт. Төпле киңәш, җылы сүзең, нурлы йөзең өчен рәхмәт, әни. Рәхмәт сиңа барысы өчен дә. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Нәфис, улларың Илдар, Айдар, киленең Илгизә, оныкларың Азалия, Алисә, Айлина дигән әлеге матур котлау хатында. Хөрмәтле Нүзәп, шушы матур теләкләргә без дә кушылабыз. Алдагы гомерегез матур, якты, җыр кебек булып үтсен. Usada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күлдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлык сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Кешелекле, уңган булган, бик кадерле, син безгә парлы җырлы гомерләрдә, җитче әнием син йөзгә, юбилеем менә бүген, узган күпме гомерләр, узса да күпме гомерләр, югалмаган кадерләр. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыйбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Инде хөрмәтле тамашачыларыбыз, тапшыруыбыз ахырына якынлашты.
Күзен өлгергән җимешләр татлы була диләр. Сез узачак тормыш юлында татлы, матур булсын. Мин Эльмира Шерифуллина сезгә исәнлек, саулык телим. Сау булыгыз.